أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ashabihi ajmain. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Кешеләрнең шакыруда булган ихтиҗлары дигән. Ягъни ислам диненә һәр заманда да милләткә карамастан инде төскә карамастан бөтен халык ислам дингә өндәвенә мохтаҗ. Хойт ул ислам дәүләте булсын, Хойт ул Россия дәүләте булсын, нинди генә дәүләт булмасын, бөтенесе дингә өндәүгә мохтаҗ. Хәтта ул динне зур дәрәҗәдә тотса да, ул да мохтаҗ. Чөнки һәрбер кешенең үзенең кимчелекләре бар. Ә без, кардәшләр, бер-беребезгә көзге булырга тиеш. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи дип әйтте, бер-беребезгә мусламаннар дип көзге ди. Ягъни көзгә барып үзебезне карыйбыз. Ягъни үзебезнең кимчелекләрне анда күрәбез. Шулай мусламанга да бер-берсенә көзге ди. Әгәр дә без бер-беребездә берәр кимчелек күрсәк, яхшы өндәү белән без аны өндәргә тиеш, яхшы якка инде. Начарлыктан без аны тыярга тиеш. Бу темага Ибн Каййим элекке заманда яшәгән зур галим булай дигән. Кешеләрнең шариатка булган ихтиҗлары сулыш алу ихтиҗеннән чыгаштырып булмаслык дәрәҗәдә көчле дигән. Чөнки сулыш алу тукталса, тән генә үләчәк ди. Ә шариат булмаса ди, җан да, йөрәк тә мәңгегә халак булачак. Җан үлеме белән тән үлеме арасында нинди зур аерма дигән. Ягъни элекке заманда яшәгән зур галим Ибн Каййим менә шундый сүзләр әйткән. Ягъни ислам дингә без ихтиҗлыкны, то есть мохтаҗлык бик көчле дигән инде. Ислам динендә өндәү бик көчле. Тәнгә караганда да дигән инде. Чөнки тән үлсә, ул вакытта ул теге дөнья китеп бара. Ә җан үлсә дигән, ул мәңге халак булачак, мәңге тамукта булачак. Менә без инде дөньяда яшәйбез, Аллаһ Тәгаләнең үзенең кануннарын куелган. Кешеләр бу дөньяда яши, Аллаһ Тәгаләнең кануннарын үтәмичә. Безнең семьяларыбыз бар, гаиләләребез бар. Ә Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, һәрбер кеше дие үзенең гаилә өчен җавап бирәчәк ди. Хәтта җитәкче үзенең оешма өчен җавап бирәчәк. Патша булса, патша үзенең теге дәүләт өчен җавап бирәчәк Аллаһ каршында. Глава булса, ул вакытта район өчен Аллаһ каршында җавап бирәчәк. Местный глава булса, авыл советы өчен җавап бирәчәк. Гаиләдә хуҗа ул була ир кеше. Ир кеше дә Аллаһ каршында җавап бирәчәк дигән инде. Ир кеше главный үзенең семьясында. Ягъни ир кеше карый нәрсә өчен җавап бирәчәк без Аллаһ каршында. Иң беренче, гаилә синең намаздамы, юкмы? Иң беренче, син үзең намаздамы, или синең гаиләң намаздамы? Кызганычка каршы без мөмкин үзебез намаз укырга, гаиләгә игътибар бирмәскә. Үзебез балалар өчен, дөнья өчен тырышабыз без. Әлбәттә, аны өчен бик яхшы. Дөньяны без бирәбез балаларыбызга. Квартирада алып бирәбез, машинада алып бирәбез, йортта салып бирәбез. Әмма ахират өчен кызганычка каршы кайгырмыйбыз. Дөньяда ул бәла казага очраса, аны өчен кайгырабыз, борчылабыз, акчалар җыябыз. Но намаз укымаса, без борчылмыйбыз нигәдер. Ураза тотмаса, без аны өчен борчылмыйбыз нигәдер.
Безнең ул борчылу әйбер булырга тиеш. Әгәр дә без күңелдә борчылмасак, без бит ахиратта аны югалтабыз. Бер вагазда Юсуф хәзрәт Дәүләтшин сөйли. Менә Юсуф пәйгамбәр булган бит инде, аны атасы булган Якуб. Якуб үзенең улын югалткач, аны бит инде 10 яшьтә примерно кыйга аттылар. Үзенең улын ул озак еллар күрмәде. Ялгышмасам 40 ел аны күрмәде. Яндары Юсуф белән чырашкач, ул бит инде күзләре күрми башлады. Шу хәлдә каты кайгырды үзенең улы өчен, хәтта аның күзләре күрми башлады. Яндары аны күреп кочаклагач Юсуф үзенең атасына әйтә: "Әй, әтием, ничәп син җыладың?" ди. "Син мине бу дөньяда югалттың да бит ахиратта табарың" ди. Якуб ул вакытта ничек җавап бирде ди? "Улым ди, минең сине өчен дөнья өчен курыкмадым ди. Мин ахират өчен курыктым ди. Чөнки мин сиңа тәрбияне биреп бетермәдем. Ахиратта син тамакка эләксәң, мин сине анда югалтырым" дип. Шуның өчен безнең гаиләләребез бар, безнең семьяларыбыз бар. Безнең борчулы булырга тиеш алар өчен, ахират өчен бигрәк тә. Монда мәчеткә аларга индик, җомага булса да килсеннәр җомагага. Килсеннәр дәрескә, килсеннәр монда мәчеткә гыйлем алырга. Менә шундый хәтәбе әзрәк борчулы булырга тиеш безнең балалар өчен инде. Анда без күрәбез, мәсәлән, алар намаз укымыйлар, ураза тотмыйлар. Но күрәбез, аларга бер нинди дә бәла-каза да килми, кайгы хәсрәт тә килми. Нишәп шулай микән, мин намаз укыйм, миңа бәла-казалар да килергә мөмкин, аларга юк. Чөнки онытмаска кирәк, Аллаһ Тәгалә Ар-Рахман-Ир-Рахим, Аллаһ Тәгалә шәфкатьле һәм рәхимле. Аннары онытмаска кирәк, Аллаһ Тәгаләнең исеме бар, Ас-Сабыр, сабыр итүче дигән, Аллаһ та сабыр итә. Хәтта Аллаһ Тәгалә әйтте, әгәр дә мин ди кешене ди һәр гынах өчен җәза бирсәм ди, дөньяда беркем дә калмас исән ди. Беркем дә калмас иде. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә вакыт бирә кешегә төзәлергә. Мәсәлән, хәмер ишә икән, туктарга аңар мөмкинчелек бирә. Әле сразу җәзасын бирми. Мошлы 10 елган, 20 ел үткәч кенә җәзасын бирергә мөмкин. Дөньяда я ахиратка калдырырга инде. Андары онытмаска кирәк то, что Аллаһ Тәгалә Малик Яумиддин, кыямәт көне патшасы. Да ул шәфкатьле, рәхимле, бу дөньяда ул бирмәскә җәзаны, намаз укымаган өчен, ураза тотмаган өчен. Но кыямәт көндә анда җәза булырга мөмкин аның өчен. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, кыямәт көндә иң беренче соралачак ди намаз ди. Намазы төзек булса ди, бөтен гамәлләр дә төзек була ди. Намаз төзек булмаса ди, бөтен гамәлләр дә аны төзек булмый ди. Шуның өчен иң беренче үземне андары сезне чакырам, иң беренче намазга басарга, намаз укырга, үзегезнең гаиләләрегезне намазга өндәгез, ураза тотарга өндәгез, чөнки аны өчен кыямәт көндә Аллаһ кашанда җавап бирәчәк без иншаллаһ. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Мен далла ала хайрин фалаху мисла аҗри фагилихи." Яхшылыкка юл күрсәтүче, аны кылучы кебек әҗр алачак дигән. Әгәр дә безнең арткылы кеше дингә керә икән, күп мул диндә булган излекләр эшли, савабы сезгә языла, аннан бер нәрсә дә кимеми дигән. Хәтта үзегезнең унукны буламы, кызыгызны буламы, или малайны буламы, хоть кемне булса да, Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтергә генә өйрәтсәгез дә, ул күпмәнә бисмилланы әйтеп бери, савабы сезгә булачак. Аңар булачак, савабы сезгә дә булачак, аннан кимеми дигән инде. Шулай Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Мен дага иля худан кана лаху мин ал-аҗри мисла уҗури ман табигаху." Туры юлга күрсәтүче, ул юлга ярүчеләр кебек әҗр алачак дигән. Ягъни без гаиләгә кайтып, мәсәлән, туры юлны күрсәттек, мәсәлән. Дингә өндәдек, намазга өндәдек. Күпме динне тота, савабы сезгә булачак, һәм аннан бер нәрсә дә кимемәячәк дигән инде. Шулай икенче төрле хадис килә, хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Аллаһ билгеләнгән шикләрне саклаучыларны ди, һәм аларны бузучыларны кимәдә теге яки бу урынны алу шыбага салучыларга тиңләп була" дигән. Шул шыбага нәтиҗәсендә кешеләрнең бер өлеше өске катта, бер өлеше аскы катта була дигән.
Ягъни алабыз, мәсәлән, мисал итеп китерәм аны Пәйгамбер салам кимәне, корабльне. Моның бар өсте каты, бар асты каты дигән инде. Менә кемдер өсткә урнашкан, кемдер астка урнашкан. Асты катта булганнарга су алырга кирәк булса, аларга өске каттагылар аркылы үтәргә, андагыларны борчырга туры килгән икән. Ягъни астагылар өстәгесен борчыганнар, чтобы су алыр өчен инде. Бер вакыт астагылар әйтә икән, бәлки безгә өстәгеләрне борчымаска ди. Астан гына теге тишек тишеп, теге корабльнең инде шуна гына су алырга ди. Монда хадистә килә, әгәр дә өстәгеләр ди, астагыларын калдырсалар ди, ярар, теләсәнәсә эшләсеннәр ди инде. Монда бөтен корабль бата. Өстәгеләр дә бата, астагылар да бата. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу бу хадисны зирә китермәде. Менә без хәзер дөньяда яшәйбез, без кимәдә. Кемдер өскә урнашкан, кемдер астка урнашкан инде. Әгәр дә без астагыларны калдырсак, имеется в виду, әгәр дә алар гынах кылып калсалар, зияны бөтен җәмгыятькә булачак. Ягъни семьяда син хуҗа икән, мәсәлән, улың синең әзрәк хәмер эшкәле икән, син аңар игътибар бирмисең. Зияны вакыты үткәч бөтен гаиләгә булачак. Шуның өчен аны вакытына туктатырга кирәк. Беренче обязательно намазга өндәргә кирәк. Анда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, җаным аның кулында булган зат белән ант итәм. Хиссез, һичшиксез яхшылыкка өндәргә һәм начарлыктан тыярга тиеш. Алай эшләмәсәгез, Аллаһ сезне тиз арада җәзалаячак. Шул чакта сез аңа дуга кылырсыз ди, әмма кабул булмас диде. Анда безнең арабызда да, семьяда да төрле хәлләр булгалый. Ярый, мәсәлән, син намаз укыйсың. Мәсәлән, җәмәгатьтә намаз укый. Но мөмкин җәмәгатьтән килмәскә, мәсәлән, гавратларны күрсәтеп йөрергә. Син аңар имашаклык белән өндәргә тиеш, яулык кияргә, узын күлмәк кияргә. Чөнки гавратны күрсәткән саен гынахасы сиңа да барачак. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, даюс ди, иҗмакка кермәячәк ди. Кем ул даюс дип сорадылар, ул әйтте, кемнең көннәшүе юк ди, үзенең гаиләсенә ди. Нәрсә ул көннәшүе? Мәсәлән, синең хатының теләсә кем белән йөри, синең хатының теләсә кем белән ирләр белән сөйләшеп йөри, синең көннәшү юк, көннәшмисең, аңар бер нәрсә дә әйтмисең, менә син даюс буласың. Андый даюс кеше иҗмакка керми ди. Синең хатының ярым шәрәй йөри, мәсәлән, киенмичә, син аңар игътибар бирмисең, күпме ирләр аңар игътибар биреп йөри, син аңар игътибар бирмисең, син даюс булып саналасың. Синең кызларың бар, кызың киенми, мәсәлән, ярым шәрәй йөри, син аңарда игътибар бирмисең, син даюска керәсең. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу хадисләре, без аны тормышта үтәргә тиеш шушы нәрсәләрне. Бер хадистә килә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер фәрештәне җибәрә бер халыкны һәлак итәргә. Фәрештә кайта да Аллаһка әйтә, я Раббым, Аллаһ дие, монда бит бер изге кеше яши ди. Ничек мин аны һәлак итәм ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы изге кешедән дә башлайын ди һәлак итүне ди. Чөнки ул хакны белде ди, халыкны өндәмәде ди шушы хаклыкка ди. Анда, мәсәлән, төрле афәтләр була, төрле җир тетрәүләр була. Бу килә Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә бирә ни өчен? Араларында изгеләр дә була. Но изгеләр арасында дингә өндәмәсәләр, яхшылыкка өндәмәсәләр, начарлыктан тыймасалар, бөтенесе һәлак була. Ул хадисләрдә килә. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва астагфирука дуа. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва сахабы аҗмаин. Әзрәк кенә калды, сөйләп бетерәм. Инде безнең үстебездә халыкны дингә өндәү, беренче, конечно, ир кешеләрне җомага өндәү. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Я әйюхаллазина аману иза нудия лис-салати мин яумил җумгати фасхау иля зикриллаһи ва зарул бәйъ, заликум хайр лакум ин кунтум та'ламун." Җомга сурасында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я иман китергән бәндәләр ди. Әгәр дә җомга намазына, җомга көнне чакырылса ди,
Siz tezрәк Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә ашыгыз ди. Сәүдәләрегезне калдырыгыз ди. Эшләрне калдырыгыз ди. Бу сезнең өчен хәерле була ди, әгәр сез моны белсәгез ди. Бу Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең әмере килде. Яннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кем бер нинди дә сәбәпсез сәрәтән эш җомганы калдырса диде, Аллаһ Тәгалә аның күңеленә мөхр куя дигән. Печать куя. Эш та эш. Ничек сәбәпсез, ничек нинди гозыр булырга тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи тан хадисендә килә. Кешеләр монда килә, кем монда җомага бармаска мөмкин? Сабый бала дип килә хадистә. Андары хатын-кыз бармаса була дип килә. Кул мәсәлән бармаска була, яисә ул мәсәлән пленда булса, или төрмәдә булса, аңа рөхсәт ителә бармаска инде. Башка кешегә гозыр юк. Мин эшкә барам, эш сәбәпле җоманы калдырам. Нәрсә кирәк ул сиңа эш анда ялайса? Бер хәзрәт әйтмешти, менә минем эшкә кердем ди, мин һәр намаз укыйм ди. Мине һәр рөхсәт бирмәгән намаз укырга ди. Хәзрәт нәрсә кирәк ул сиңа анда эш ди? Анда эшне ташла да, икенче Аллаһ та сиңа икенче эшне бирер. Яисә син анда намаз укый алмыйсың икән. Яисә син үзенең диненә кимчелек китерәсең, ахиратка кимчелек китерәсең. Ул эшнең ни файдасы бар ди? Аннары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кешеләр яки җомга намазын калдырудан туктыйлар, яки Аллаһ аларны йөрәкләренә мөхр суга, соңыннан алар гафиләрдән булачаклар ди. Нәрсә ул мөхр суга дигән сүз, ягъни нәрсә дигән сүз ул Аллаһ Тәгалә печать куя күңеленә, аңар үгет насихат үтми. Кем эш җомганы подряд калдырды гозырсыз, аңар үгет насихат әйтәсә, менә мин игътибарда, то есть менә практикада булды ул, аңар үгет насихат үтми инде. Аллаһ Тәгаләнең күңеленә пәрдә куйды. Дингә басмый. Бу монда да начарак нәрсә юк. Шулай кутси хадистә килә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй адәм баласы, үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылырга багышла. Күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын. Һәм сине факир булуына тутатырмын" ди. Әгәр дә син миңа гыйбадәт кылмасаң, ике кулыңны эш белән тутырырмын ди. Һәм сине факир булудан туктатмасын ди. Телисең икән, эшне, пожалуйста, сиңа Аллаһ Тәгалә бирә эшне. Но синең күңелең факир була. Хәтта синең яхшы машинада йөрсәң дә, яхшы йортта яшәсәң дә, күңелең факир булса, ул вакытта син ничек бәхетле буласың, бәхетле була алмыйсың син. Итан бер хадисне укыйм, соңгы хадис. Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Эй адәм баласы, мин сине үземә гыйбадәт кылу өчен баракка китердем" ди. Шуңа күрә уйнап йөрмә. Сине ризыкландыруны мин үз өстемә алдым. Шуңа күрә ризык артына чабып интекмә. Мине эзлә һәм син мине табарсың. Әгәр дә син мине тапсаң, бөтен нәрсәне тапкан булырсың ди. Әгәр дә син мине читтә калдырсаң, бөтен нәрсәне югалткан булырсың ди. Һәм мин синең өчен бөтен нәрсәдән дә сөеклерәк булырга тиеш ди. Бу Ибн Кәсир 5-нче томнан килә бу хадис. Кутси хадис. Менә Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне кеше читтә калдырса, ул вакытта бөтен нәрсәне югалткан була. Әгәр дә Аллаһны тапкан булса, бөтен нәрсәне тапкан була. Чөнки бөтен нәрсә Аллаһның кулында. Эшнең кулында түгел ризык. Синең сәүдәдә түгел ризык, а Аллаһның кулында." Субханака ва бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва астагфиру дуа. Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна аля наби я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة. قامت شريك.